Тормыш арбасына бір утырғаш, барасын да инде, барасын. Сикәлтәле булган юлларда белми кемнен төшеп каласын. Тормыш арбасының дилбегәсен нык тотмасан, төшеп калуың да ихтимал. Андыйларга әйтәсе сүзем алда, кирәк бары бераз игътибар. Кайберәүләр иртә китеп бара, дилбегәсен ныклап тотса да, язмыш биргән кайбер нәрсәләрне лотерейга гына отса да. Тормышта нәкъ лотерея кебек, кемгә мулдан бирә, кемгә аз гына, кемнең көне дә хәтта караңгы, кемнәрдә фақат яз гына. Белмибез шул, алда ни язганына риза булабыз. Үзебезгә ярдәм кирәктә дә, ярдәм биреп, кулын сузабыз. Әҗерләре булсын дип әйтәбез садакасын биргән чагында. Синең күзгә карап өмет иткән җан ияләре бар тагында. Шуңа микән бар ярдәмен салып, я бер Раббым тора сагымда. Минем хәлләремә кереп аңлап, истәп бирә тагында. Рәхмәтлемен дими нәрсә әйтим? Ул бит сатмый аны акчага. Берне өмет итми үзе бирә, әҗерен дә сала бакчага. Үзең генә кайгырткан бәндәләргә Раббым салмый рәхмәтен. Рәнҗеш алып кеше елаткан өчен күреп яши ул дөнья зәхмәтен. Автор Гөлнур Галимова.